956 хадис Анил Гала ибн Зияд. Әл-Гала ибн Зияд хәбәр итә, сәәлә раҗулун Габдуллаһ ибн Амр ибн Ас радияллаһу анху. Бер вакыт бер кеше Абдул сахабаны, пәйгамбәр сахабасын Абдуллаһ Амр ибн Астан сорый. Фәкала әйюл муъминина афдал исламан. Кайсы мөмин ди үзенең исламы белән иң яхшысы? Шулай буламы инде? Кайсы мөмин үз иң үзенең ислам исламында, ягъни исламы белән иң яхшысы ди? Кала афдалу муъминина исламан ман салимал муслимуна мин лисанихи ва ядихи. Үзенең исламы белән иң яхшы мөминнәр мөмин шулдыр ди, кем үзенең э, башка кешеләрне үзенең теленең явызлыгыннан Һәм инде кулының явызлыгыннан э, азат итә. Азат итә. Кале фа әйюл муъминина афдалу иманан. Шуннан соң сорый, кайсы мөминнәр ди үзенең иманнары белән иң яхшылары ди. Кале ахсанухум хулукан. Иң яхшы э, холыклары белән, холыклары белән иң яхшы булганнары ди. Кале фа әйюл мухаҗирина афдалу. Шуннан соң сорый, Кайсы мухаҗир, ягъни Аллаһ юлында хиҗра кылучы, иң яхшысы ди, иң яхшысы ди. Кала ман хаҗара ма нахаллаху ганху. Аллаһ тыйган нәрсәләрдән хиҗра кылучы ди. Кала фа әйюл җиһаду афдал. Кайсы җихад, ягъни Аллаһ юлында көрәшү иң яхшысы булып тора ди. Кала ман җахада нафсаху фи затиллахи азза ва җал. Кемдә кем инде Аллаһны э, кемдә кем инде Аллаһның әмерләрендә буйсыну ничек була инде? Мән җахада нәфсәху фи затиллах, ягъни үзенең нәфсен Аллаһның әмерләренә буйсынуда җихад кыла. Менә бу иң яхшы җихад ди. Кала ә анта культа я Абдуллах ибн Амр Ау Расулаллах, ау Расулуллах саллаллаху алейһи вәсәлләм. Шунда бу кеше сорый, бу сүзләрне, бу бу сүзләрне, бу сүзләр синнәнме ди? Ягъни моны пәйгамбәребез саллаллаху алейһи вәсәлләм әйттеме ди? Кала бәл Расулуллах саллаллаху алейһи вәсәлләм калаху. Шунда бу кеше әйтә, моны ди, минем бу минем сүзләр түгел, боларны ди пәйгамбәребез саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте ди. Шулай ук 957 хадис, 957 хадис Ган Амр ибн Абаса марфуган Амр ибн Абаса хәбәр итә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, "Афдалул хиҗрати ан тахҗура ма кариха раббука газза ва җал." Иң яхшы хиҗра кылу нәрсә ул? Иң яхшы хиҗра кылу Аллаһ тыйган нәрсәләрдән, ягъни Аллаһ яратмаган нәрсәләрдән Хиҗра кылу. Аллаһ яратмаган нәрсәләрдән хиҗра кылу. Шейх әйтә, Хазал хадис фихи баяну мәгъна шәргыйен мин мәганил хиҗра. Бу хадистә хиҗраның шәригать мәгънәләренең берсе килә. Шәригать шәригатьтә килгән мәгънәләренең берсе килә, хиҗра кылуның. Ва ма лаха биха э, бихазал мәгъна минал фадли ва кад фассараха бикаулихи саллаллаху алейхи вәсәлләм. Һәм бу Ягъни хиҗраның иң яхшы, иң яхшы мәгънәсе э, нинди була? Кем аңлатып бирде моны безгә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе аңлатып бирде. Нәрсә дип әйтте? Афдалул хиҗрати ан тахҗура ма кариха раббук. Иң яхшы, чөнки бит хиҗра кылуның бит әҗер савабы бик зур. Хиҗра кылуның бит әҗер савабы бик зур. Шуңа күрә иң яхшы хиҗра кылу нәрсә? Аллаһ тыйган нәрсәләрдән калдырып Менә шушы гөнаһлардан хиҗра кылу. Менә шушы гөнаһлардан хиҗра кылу. Ва раббу якрахул мааси. Ва раббу якрахул мааси би җамиги анвариха. Аллаһ субхана тәгалә бөтен гөнаһларны дагын күрә алмый. Нинди генә гөнаһ булмасын, Аллаһ аларны э, э, яратмый. Аквалика ва афгалика сүз гөнаһы булсын ул, Э, гамәл гөнаһы булсын ул, захириха ва батиниха, яшерен гөнаһ булсын ул, э, ягъни качып эшләнгән гөнаһ булсынмы, сагириха ва кәбириха, зур гөнаһ Ә, ягъни, ягъни яшерен, яшерен, җәзакаллаһ. Яшерен эшләгән гөнаһ булсынмы, ягъни ачык, ап-ачык эшләгән гөнаһ булсынмы? Ва сагириха ва кәбириха, шулай ук Кечкенә гөнаһ булсынмы ул, зур гөнаһ булсынмы, куллуха якрахуха Аллаһу тәбарака ва тәгалә. Боларның берсен дә Аллаһ күрә алмый. Шуңа күрә без күп тапкыр әйттек. Гөнаһ мәсьәләсенә килгәндә кайбер кеше әйтә, "Э, ярай инде, бу бит инде бәләкәй гөнаһ" ди. Юк. Юк. Я юһәлләзина амаду дхулу фиссилми каффатан. Эй, иман китергән бәндәләр, исламга тулысынча керегез. Шуңа күрә гөнаһларның берсен дә эшләргә ярамый. Зурысын дагын, уртачысын дагын, кечесен дагын, хәтта ген хәтта э, гөнаһмы бу, бу гамәлне, әгәр дә син гөнаһмы, я инде гөнаһ түгел икәнен белмисең икән, бу гамәлне дә эшләргә түгел. Бу гамәлне дә эшләргә кирәк түгел, шик, шөбһә булган гамәлләрне. Таиб. Куллуха якраху Аллаһу табарак ва тааля ва югакибу галәйха һәм боларның барысына Аллаһ субхана тааля үзенең җәзасын бирәчәк әгәр кеше гөнаһ кылса. Лианна харрамаха, чөнки аларны харам кылды. Кама якрахул э, таксири фи тагати бидуни гузр. Бик мөһим мәсьәлә. Күп кеше уйлый, гөнаһ кылу ул Аллаһ тыйган нәрсәләрне генә эшләү дип. Мәсәлән, ишетергә туры килә, әйтә, Нигә ничек инде мине Аллаһ газапласын ди, ничек инде мине Аллаһ утка керсен ди. Мин бернинди гөнаһ кылмыйм ди. Мин бер кешегә начарлык эшләмим ди, аракысын да эчмим ди, харамын да ашамыйм ди. Бернинди явызлык кылмыйм ди. Аллаһ тыйган нәрсәне эшләмим ди. Таиб. Ә син намаз укыйсыңмы? Син ураза тотасыңмы? Син Аллаһ кушкан нәрсәләрне эшлисеңме? Шуңа күрә гөнаһ эшләү ул Аллаһ дигән нәрсәләрне калдыру түгел. Гөнаһ эшләү ул бигрәк дигән Аллаһ кушкан нәрсәләрне эшләмәү. Аллаһ кушкан нәрсәләрне эшләмәү. Шуңа күрә син әгәр бүген бер кешегә начарлык, бер гөнаһ эшләмисең икән, ләкин Аллаһ кушканнарны үтәмисең икән, син гөнаһ кылучыларның иң беренчесе. Син гөнаһ кылучыларның иң беренче, чөнки бит Аллаһ сиңа әмер итте, ә син моны эшләмәдең. Ә син моны эшләмәдең. Аңладыгызмы? Бик мөһим мәсьәлә. Лиза фәиннәһу яҗибу курху ма кариха раббу э, табарака ва тааля. Шуңа күрә Аллаһ күрә алмаган нәрсәләрне кешеләрен адәм баласы да күрә алмаска тиеш. Аллаһ яраткан нәрсәләрне адәм баласы да яратырга тиеш. Ва махаббату ма ахаббаллаху ли гибадихи фа инна фи заликал хайр. Һәм бу гамәлләрдә хәерлелек, ягъни Аллаһ күрә алмаган нәрсәне күрә алмау, Аллаһ яраткан нәрсәләрне ярату, бу гамәлләрдә хәерлелек фид дунья вәл барзах вәл ахира. Кешенең хәерлелек кешенең дөньясында, барзах тормышында һәм ахыргысы кайда? Ахирәттә. Ахыргысы ахирәттә. Аллаһу алям.